Әдә абый, әвә син, ата алма, алма, туктатыр, тиз утыр, яхшы утыр. Ник син мине кызгансың? Әле кечкенә, мин туганда икәү, өч кенә, юк, кирәкми, мин өйрәнми, мин уйныйсым килә, шулай ятасым килә, шунда абыйсым килә, ашуям акмай, тыныч яшә, суларга яхшы, су, катар-катар буны, эз бу, уйнашы су. Фирая Зиятдинова әбием килгән. Өйгә кайтсам, өй балкыган, өйгә нур иңгән, ерак җирне якын итеп, әбием килгән. Үзен ничек сагынганны белгән ул, белгән. Күрим әле кызымны дип, әбием килгән. Яратам әбиемне, сөйли ул көлә-көлә, укыганын да күрмим, миннән күбрәк белә. Аңламасам аңлата, татлы тел белән генә, яхшы йөр, кеше бул, иреш ди теләгеңә. Муса Җәлил бер үгет. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне, Киң күкрәкле, тимер бәдәнле, Тик күрәсе иде, эше белән Кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә тимер сынса, Һәм су чыкса баскан эзеңнән. Тик ни файда, көчең филдәй булып, Эшең булса чыпчык тезеннән. Эзе калсын керсез намусыңның, Ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма, Кешелегең белән горурлан. Син яшәмә җирдә, Файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып, Үзеңнән соң килгән буынга. Утта булган балчык кире купмас, Эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас, Каберенә эзне суытмас. Муса Җәлил, карак песи. Чырандагы ак майга ияләшкән күселәр, шул маемны сакаларга куштым ала песигә. Мияу-мияу пескәем, барчы зинһар чоланга, майны сакла күседән, оясыннан чыгарма. Песи күргәч күселәр койрыкларын кыстылар, йөрмәделәр чабышып, яракларга постылар. Мияу-мияу пескәем, Колак салдың сүземә, каравылдан бушагач, сөт бирермен үзеңә. Иртән торгач, майга дип чыксам, күзем акайды, явыз песи бер үзе ялт иттергән ак майны. Мияу-мияу пескәем, хыянәтче икәнсең, саклый торган маеңны үзең ашап киткәнсең. Бари рәхмәт уенчыклар, без уйныйбыз залда, ни генә юк анда. Тун кигән аюлар, кыланчык маймыллар, тиеннәр, керпеләр, куяннар, төлкеләр, мөгезле пысыяр, мыеклы песиләр, кәҗәләр, сарыклар, әтәчләр, тавыклар. Батыр без курыкмыйбыз, аюдан, маймылдан кочаклап алабыз, маймылның муеныннан. Муса Җәлил сәгать, сәгать суга даң-даң, хәбәр бирә таңнан. Бакчага бара 15 минут калган, сикереп торды Марат, күрә эшләр харап. Тагын соңа калган шул йокыга карап. Сәгать йөри кел-кел, тиз бакчага кит-кит. Марат аңа дәшә, Тукта мине көт-көт, сәгать җылый дин-дин, мин бит туктый белмим, моннан ары зиң-зиң, миңа карап йөр син. Чабып көнозын алгансың, кызым, әйдә, Ят инде, йокла, һәм күзем, көтәмен дәне, йоклап китәр дип, күрсәтер идем матур төшләр дип, төшеңне миңа сөйлә, сөйләрсең иртән. Йоклар чак җиткән, ят инде, иркәм. Нафис Корбан кем орган? Кич кенә кайта әниләр, эшкә дип китәләр дә, ә безне көне буена бакчага илтәләр дә. Кич җиткәч, безне бакчадан дәү әни ала барып, кайтабыз өйгә ашыгып, ачыгып, алҗып, арып. Тәмле була дәү әнинең пешереп куйган ашы. Бер үзе пешкән ашны ашыйбыз җыйнаулашып. Ә аннары ял итәбез, телевизор карыйбыз. Әниләр эшләп арган, ә без уйнап арыйбыз. Без Дони армаган, утыргач итә генә. Әкият сөйли ул безгә утыртып итә генә. Көн дә бер үк әкиятне сөйләтәбез аннан без. Йоклап киткәч ни булганын ишетмичә калабыз. Раминуллин әни, син әнием минем өчен. Бу дөньяда бер генә елмайганда йөзләреңдә бар икән ул белкелә тыңлап бит син җырларыңны. Ялавын басылган бит телеңдә минем иң әүвәл әннә дип ачылган бит. Габдулла Тукай. Ана догасы. Менә кич. Зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда рими этләр дә, авыл үлгән, тавыш-тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән соңра бер карчык намазлыкка утырган. Бар җиһаннан күңелен арчып, күтәргән кул догага, яд итә ул шунда үз угылын. Ходаем, ди, бәхетле булса иде. Сөйгән, газиз угылым. Тамадыр мескенемнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул догамы инде, Тәңре каршына бармас. Роберт Миңнуллин, әни эштән кайтканчы. Әни таңнан эшкә киткән. Бөтен эшне эшләп киткән. Нәрсә эшлик икән дип без, и баш ваттык, и баш ваттык. Ахырдан җаен таптык. Банкадагы вареньены ялт иттердек бергәләп. Чүлмәктәге каймакны да, табадагы каймакны да ашап куйдык бергәләп. Безнең бәхеткә шешәдә сөт тә никтер әчегән. Шуңа күрә без ул сөтне салып бирдек мәчегә. Чират җитте ак майга да. Өлеш чыкты ак майга да. Савытларны юып аннан тезеп куйдык өстәлгә. Тагын эзләгән идек тә, савыт беткән өстәргә. Савыт-сабалар өстәлгә таудай өелсен әле, чиста савытларны күреп, әни сөенсен әле. Сөенер шул, ә-ни. Нигә? Ул савытларны барыбер юасы бит әнигә. Рафис Корбан, Мин бәйрәмнәр яратмам. Мин бәйрәмнәр яратам, бәйрәм бит ул күңелле. Яңа күлмәктән генә йөрисең гел ул көнне. Әни бәлеш пешерә, май шыжылдый табада. Көлеп тора әти дә, күңелледер аңа да. Кунак килә ул көнне. Инде кунак килсәме, күчтәнәчләре белән шап тутыра кесәне. Яки үзең барасың кунак булып берсенә. Бәйрәмнәр күңеллерәк, кунакка йөрсәләр, кешеләр бер-берсенә. Мин бәйрәмнәр яратам. Бәйрәм булса көн саен таң да күңеллерәк булыр иде, булыр иде мөгаен.